Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху, хирметли мусульманнар. Бізден ұзақламы, иншаллах, Кырбан ғайты жите, бейрамы, Кырбан шалу күннәрі. Шуға көре, біз сізге Кырбан шалушыларға да, ғади да, имам вазифаларын башқарышы кішілерге да, имамларға да шуны шпаргалка әзірлеп көйдіқ. Мені шушы тоқтада ин керекли мәғлумет ғади мұсылмандарға һәм қырбан белән шөгыләнгән кешеләргә. Иң беренче нәрсәгә игътибар итәсем килә, иң беренче ул июнь көнең 27нче көне, фтор сишәмбе көне ул, ул көне. уразасы дигән Гарафа ураза уразасын нәрсә икәнен беләсез, ул 9нче Зулхиҗа, менә бу июнь айы, менә бу Зулхиҗа айы. Зулхиҗа айының 9 көне ул көне дип атала. Хам бу кенне ураза туту сүннет ухаммеллерден тұра. Казан шахарында, казан вақытын алсақ, сахар тәмем шушы кенне бола түнгі сағат бірге қадар аша бітіреге керек. Хам ауыз ашабыз, егермеде 33-те ифтар вақыты. Мені бу кенне ұнытмағыз, егермежидінші июнь, сишамбы кенне ураза тұтарға керек.

Менә бу Корбан көннәре, эш көн безгә Аллаһ Таала бирә Корбан шаулары өчен. Хәм э нәсә әйтеме калды, ул да булса, менә бу 9-нчы Гарафа көне, 9-нчы Зилхиҗа, ягъни 27-нчы июнь көне иртәнге намазын укып бетергәч, э ялгыз кеше, ялгыз укыймы кеше яки имам белән ике якка сәлам бергәч, һәрбер фарыз намазынан сын, намазынан алып, әгер дә кеше ялғыз ұқи ират, ол қышқыры бәйтә тәкбір тәшрик сүзләрін үш тапқыр. Әгер имам мәшеттә өткәрі икән, имам кеше шулай ұқ, икі яқа сәлем таба, жәмәтке таба барылып ұтырғаш, ол тәкбір тәшрик әйтә үш тапқыр. Ол иртәнгі намазын, мәне әйтерген

Ураза, гаид 28-ші июн кинны қырбаны ішкінда битарига керек, хам тагбир ташрик, ол бізді 1, 2, 3, 4, 5, 5 кин тагбир ташрик айтарига. Аллах хатарашушы хызмэтния қабул дейтсен, керешек бейлэмлерден, шауған қырбанларына Аллах хатарин қабулгардан айлэсен. Ассаляму алейкум, варахматуллах,